إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه барша ғалемнәрне юқтан бар қылып, безне үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Субханаху ва Хак Тәгаләгә барча шөкр ва рәхмәтләребез, барча мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән, сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Газиз, кадерле, сөекле кардәшләрем, һәр кайсыгызны ихлас күңелдән әлеге олуг бәйрәмебез Корбан гаете белән тәбрик итәм. Гаетләребез мубарак булсын. Раббым Аллаһ һәр кайсыбызга ныклы, какшамас иман бирсен, тән һәм җан саулыгы насип итсен, һәм ахыр сулышларыбызга кадәр иман юлыннан тайпылмыйча, бер Аллаһыга кул булып, бер Аллаһыга сәҗдә кылып, дөнья һәм яшәп һәм дөнья һәм ахират бәхетләрен Раббым безгә бирсен. Азиз дусларым, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһының әмерләрен үтәгез, Аллаһы Тәгаләнең тыйганнарынан тыелыгыз һәм белегез. Аллаһ куйган канун, ул канунны һичкем үзгәртә алмас. Адәм баласы нинди генә җир өстендә изге гамәл кылмасын, нинди генә изгелек эшләмәсен, үзе өчен, гаиләсе өчен, күршесе өчен, туганы өчен, танышы һәм таныш булмаган өчен, Аллаһ Субханаху ва Хак Тәгалә кудрәт иясе, ул изгелек аннан ничек чыкса, шул изгелек аңа кире кайта. Шуңа күрә ахыр чиктә Адәм баласының ихластан кылынган изгелеге кем өчендер булып күренсә дә, ахыр чиктә ул аның үзенә кайта һәм аның үзе өчен була. Аллаһы Тәгалә Музаммил сүрәсенең 20-нче аятында әйтте: "Ва ма туқаддиму ли анфусикум мин хайрин таҗидуһу индаллаһи хуа хайран ва аъзама аҗра." Үзегез өчен нинди генә изгелек әзерләп куйсагыз да, ягъни исән вакытыгызда нинди генә изге гамәл, изге эш кылып куйсагыз да, Аллаһ хузурына кайткач, таҗидуһу индаллаһи, сез ул изгелегегезне Аллаһ янында күпкә хәерлерәк рәвештә һәм күпкә бүйегрәк саваплар белән алырсыз ди. Вастагфируллаһ, гынахларыгыз өчен Аллаһыдан гафу сорагыз. Инналлаһа гафурур рахим. Дөрестлектә Аллаһ гафу итүче һәм рәхимледер. Шуңа күрә мөмин мөселман Аллаһыга иман китергән, ул белә, аның укыган намазы да, аның тоткан уразасы да, кылган хаҗы да, кесәсеннән чыгарып мохтаҗга, факиргә сузган закаты, садакасы да, аның шалган корбаны да, барча игелек кылуы үзе өчен һәм иң элек үзенә әйләнеп кайта. Һәм бу дөньяда, һәм ахирәттә кыла торган һәр явызлыгы кемне генә рәнҗетмәсен, кем хакына кермәсен, кемне генә кимсетмәсен, һәр бер әшәкелеге ахыр чиктә гынахасы үз башына әйләнеп, бу дөньяда да аңа хәсрәт китерә, кабердә дә, кыямәттә дә үз башына кайта. Һәм менә шушы кагыйдәне бүген шушы Корбан гаетенең хутбәсендә бер изгелек мисалында аңлатып китәсем килә. Ул изгелек Адәм баласының Аллаһ биргән байлыгыннан өлеш чыгаруы. Аның мохтаҗларга, факирләргә, мискиннәргә хәер садака бирүе, ничек итеп ул шушы тапкан малы белән ятимне сөендерсә, мохтаҗны сөендерсә, ләкин Аллаһ
аның шушы мөхтаҗны сөендергәне өчен аны сөендерүне, шушы садака хуҗасын сөендерүне Аллаһ үз өстенә ала. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә фақир мискенгә садакасын сузган кеше иң беренче аңа түгел, үзенә ярдәм иткәнне аңламаса, менә бу кагыйдәне аңламаса, галимнәребез әйтә, аның садакасы садакадан китмәс ди. Күренекле галимебез Имам Әш-Шәъби, Аллаһның рәхмәтендә булсын, әйткән, фақирның садакага мөхтаҗлыгына караганда ди, фақир мөхтаҗ. Аңа ярдәм кирәк, ләкин фақирның ул садакага мөхтаҗ булуына караганда, үзен садака савабына мөхтаҗрак дип санамаган бай, көчле кеше, садакасын юкка чыгарды ди. Аңа синең ярдәмең кирәк, чөнки аның өе янган. Аңа синең ярдәме кирәк, чөнки ул юлда калган. Аңа синең ярдәмең кирәк, чөнки саулыгын югалткан, кәсеп итәлми, гаиләсенә ярдәм кирәк. Аңа кирәк. Ләкин син аңа ярдәм иткәндә, син белергә тиеш. Синең биргән акчаңа карый, син шушы садаканың савабына күбрәк мөхтаҗ. Һәм шуңа күрә Имам Шәгъби нәрсә диде? Моны аңламаган кеше садакасын юкка чыгарды ди. Шуңа күрә Аллаһ ризалыгын өмет итеп, кемгәдер ярдәм кулы сузган кеше үзенә сорау бирергә тиеш. Без ни өчен садака бирәбез? Без ни өчен башкаларга көчебез белән, куәтебез белән, вакытыбыз белән, мал-мөлкәтебез белән ярдәм итәбез? Менә шушы сорауларга без әйдәгез бүген җавап эзлик. Иң беренче сәбәп, Аллаһы Тәгалә кешенең биргән садакасын кире үзенә ул күләмдә түгел, арттырып, тагын да хәерлерәге белән кайтара. Сәбә сүрәсенең 39-нчы аятында Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва ма анфaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuh." Сез изгелек юлында нәрсә генә тотсагыз да, что бы вы ни расходовали на пути Аллаха, ди, fahuwa yukhlifuhu. Аллаһ аны сезгә кайтарып бирер ди. Син бирдең, Аллаһ сиңа аны кире кайтарып бирер ди. Ва хува хайрур разиқин. Һәм белегез, Аллаһ иң хәерле ризыкландыручы ди. Аллаһтан да хәерлерәк ризыкландыручы юктыр. Әгәр дә кеше изгелек юлында үзенең малын сарыф итсә, Аллаһ аңа тагын да хәерлерәге белән кайтарыр. Абу Хурайра радиллаһу анху тапшырган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: Аллаһ Тәгалә әйтә ди: "Әй Адәм баласы", без бөтенебез дә Адәм балалары. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз һәрберебезгә мөрәҗәгать итеп әйтә: "Әй Адәм баласы, бир ди. Бир, чыгар ди. Бир ди, мин дә сиңа бирермен ди." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Син бирсәң, мин дә сиңа бирәм" ди. Бу Бухари риваятында килә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, кайбер кешегә әгәр дә изге эштә катнашырга тәкъдим итсәң, карале, менә шундый бер гаилә бар, карале, менә шундый бер мөхтаҗ урын бар, шундый бер балага операциягә акча кирәк дип әйтсәң, әйдә бир әле дисәң, малың бар бит дисәң, ул әйтә: "Мин бирермен дә, миңа кем бирә?" ди. Менә монда җәмәгать шушы хадистә җавап. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Син бирсәң, мин сиңа үзем бирәчәкмен ди. Шуңа күрә Аллаһ юлында кем нинди генә изгелек кылмасын, Раббым аны үзенә кайтара һәм арттырып кайтара. Ни кадәр күп? Җәмәгать, бер банкта, бер фондта Аллаһы Тәгалә куйган ставканы, процентный ставка бер җирдә дә юк. Аллаһ Тәгалә куйган. Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсенең 261-нче аятында шушы процентный ставканы әйтә. Мәсәлул ләзина юнфикуна амвалахум фи сабилиллах. Кемнәр Аллаһ юлында, изгелек юлында үзләренең малларын сарыф итәләр, аларның мисалы ди кәмәсәли хабба. Алар бер бөртек кебек, они подобны зерну ди. Һәм бу бөртекне нишлибез? Җиргә утыртабыз. Кәмәсәли хабба анбатат 7 санабил фи кулли сумбулатин 100 хабба ди. Һәм шушы бөртек ипине күз алдына китерәбез, ул бер башак чыгарды ди, бер колос чыгарды ди. Шушы башакта тагын 700 бөртек үсте ди. Синең бер изгелегең 700 мәртәбә арта. 700%-ка түгел, 700 раз Аллаһ Тәгалә арттырам ди.
Валлаху юдаифу лиман яша. Аллах кемгә теләсә шуңа арттырып бирә. Валлаху васигун галим. Ул һәр нәрсәне Аллах биләп алучы, үз көч астына алучы һәм белеп торучы диде. Шуңа күрә иң беренчесе, ни өчен без бирәбез? Без бирәбез чөнки беләбез, Аллах бирүчегә арттырып хәерлерәге белә кайтара. Икенче сәбәп, Аллаһ Тәгалә кешенең биргән садакасын кабул итә һәм аның биргән садакасын үзенә үстерергә ала. Аны үстереп бирә. Мәсәлән, син бер кешегә киләсең дә, әйтәсең, туганым, менә минем бер кичкенә генә сарыгым бар, бызавым бар, кылыным бар, атның баласын беләбез, кылын дип әйтелә татар телендә. Менә моны үстер әле, симерт әле дип бирәбез. Менә кем изгелек кыла, ул шушы изгелеген кемгә бирә? Аллаһка бирә. Һәм Аллаһ аны үзе үстерә, үзе симертә һәм сиңа шуны кире кайтарып бирә. Пәйгамбәр Абу Хурайра радиллаһу анһу риваятында килә. Бу Имам Бухари безгә җиткергән хадис. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: кем дә кем халал кеше белән тапкан малыннан, Аллаһ халалдан башканы кабул итмәс диде. Бер хөрмә җимеше, бер финик кадәр генә садака бирсә дә ди, Аллаһ аның садакасын кабул итәр ди. Һәм аны шушы садака хуҗасы өчен Адәм баласы ничек кылын, атның кылынын тәрбияләп үстергән кебек, аның шушы садакасын тәрбияләп үстерер ди. Кем үстерә? Аллаһ үстерә. Ахыр чиктә бер хөрмә Ухуд тауы кадәр булыр ди. Бер җимеш Аллаһ Тәгаләне үстерә, бер тау кадәр булыр ди. Бу Бухари риваятында килә. Тирмизи риваятында килә. Сез ди, атның кылынын карап тәрбияләп үстергән кебек, Аллаһ сез биргән садаканы тәрбияләп үстерер ди. Ахыр чиктә кичкенә генә бер кисәк ди сез биргән, зур Ухуд тауы кадәр, Мәдинәдә кемнең хаҗда булганы бар, Ухуд зур тау, пәйгамбәребезнең тауы, шул тау кадәр булыр ди. Бу Тирмизи риваятында килә. Шуңа күрә җәмәгать, без нинди генә изгелек кылсак та, без аны ул мохтаҗга түгел, без аны Аллаһка бирәбез. Һәм Аллаһ аны безгә үстереп, арттырып, симертеп кире кайтара. Өченче сәбәп, Аллаһ юлында садака бирүче бер гынахасыз фәрештәләрнең изге дугасы астына керә. Изге дугасы астына керә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: һәр көнне иртә белән бер көн калмый. Чөнки фәрештәләрнең шимбә якшәмбе юк, алар ял итмиләр. Алар отпускага чыкмыйлар безнең кебек. Һәр көнне иртә белән ике фәрештә җир өстенә иңәр ди. Ике фәрештә җир өстенә килер ди. Һәм шуларның берсе дуга кылыр ди. Я Аллаһ, кем бирә, шуңа кайтарып бир дип әйтер ди. Кем бирә, кем кызганмый, жәлләмей, син дә аңа кайтарып биргәнен дип әйтер ди. Икенчесе дуга кылыр ди. Я Аллаһ, саранлык белән, кымсызлык белән үзендә калдырганын тартып алды. Кем үзендә калдырды кызганып, аныкын тартып алды. Шуңа күрә җәмәгать һәркем сайлый, кайсы дуга астына кирергә. Я Раббым, бирүчегә бирсәң иде дигән дуга астынамы? Әллә инде, я Раббым, кымсызлык белән үзендә калдыручыныкын алсаң иде тартып дип. Шуңа күрә җәмәгать фәрештәләрнең изге дугасында була, кем Аллаһ юлында үзенең мал-мөлкәтен сарыф итә. Дүртенче сәбәп. Адәм баласының биргән садакасы тән һәм җан авыруларыннан шифа, дава булып тора. Бүгенге көндә, мөхтәрәм җәмәгать, кемнәргә Аллаһ Тәгалә авыру сынавы биргән, булсын ул үзенә, булсын Мулланың халал җифетенә, булсын Мулланың газиз баласына, аныгына, Аллаһ аларга ярдәм бирсен, Раббым шифа бирсен, без алар өчен изге дугадабыз. Әлбәттә, авыруга каршы көрәшкәндә бик күп көч китә. Теге табибка бара кеше, бу больницага, тегесенә бара, операция ясатырга бик күп акча китә. Бик күп акча, бик күп көч, мал-мөлкәт китә шушы давалануга. Менә шушы давалануларның берсе җәмәгать, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне өндәгән, ул садака бирү. Аллаһның илчесе Тирмизи риваятында килә әйткән:
дәу мәрдакум бис садақа деген. Арағыздан ауыру ширлі болғанларыңызны садақа беріп дауалағыз деген. Демәк, исламда бар шундай садақа, сен ниетің білән сушы садақаны бергенде ішіңнен ниет қыласың, Раббым бұл садақаны берем, шушы мұқтажны, ауырлықта қалған кішіні сүйіндірем, шуның үшін менім өзімнімі, баламнымы, кімнідір тірілтсәң еді, ауырудан шифа берсәң еді деген исламда пейғамбарыбыздың сүннетінде садақа бар. Чөнки сүйіклі пейғамбарыбыз ауыруларыңызны садақа беріп дауалағыз дейді. Бигрәк тә пейғамбарыбыз алейхиссалату вассалам қайсы ғасырда болды? 7-8 ғасырлар. Ол вақытта медицина бүгінгі күндәге кебек болмады. Ол вақытта үзи аппаратлар башқалар болмады. Һәм күп вақытта кішіге, хатта табибларны да білмәділер күп вақытта. Кішіге бүтін қалғаны Құр'ан оқып дұға қылу еді. Шулай бит. Шуңа күрә Абдулла ибн Мубарак рахимахуллах, ол инде бу безнең изге шушы буыннардан келген галимебез, остазыбыз, бір вакыт Абдулла ибн Мубарак янына бір кеше килә зарланып. Һәм әйтә, аягымдагы ярады, ранысы 7 ел төзәлмиде. Һәм үлекләп йөриде. Гыной чыгара, үлекләп йөриде. Ничек кенә давалап карамадым ди, табибларга да бардым ди, ләкин файдасын күрмәдем ди. 7 елдан артып аның ярасы үлекләп тора, төзәлмей. Абдулла ибн Мубарак аңа әйтә, син ди тап шундый авыл ди, шундый җир ди, алар суга интексеннәр ди. Ягъни су булмаган, суга тилмереп, интегеп яшәүче тап авыл ди. Һәм бүтін кешеңне қойып, шул авылда күйы казып, шуларга бүләк итте. Ягъни иң изге садақа су садақасы берді. Шуларга ул урыннан су чыгарды. Һәм синең яраң төзәлер дип өметләнәм ди. Шуннан соң бу кеше чыгып китә, эзләп таба су булмаган авылны, Аллаһ ризалыгы өчен шунда күйы казый, һәм авыл халкына су бүләк итә. Халык су ичкән сайын бу кешегә дуа кылып, аның ярасы төзәлә ди. Бу Абдулла ибн Мубарак белән бәйле кыйссадыр җәмәгать. Шуңа күрә адәм баласы авыруларын садака биреп тә давалый ала. Чөнки кай вакыт синең авыртуың каты булса да, син беләсең, Аллаһ Тәгаләнең җирендә синнән дә каты авыртуда булган кешеләр бар. Синнән дә мохтаҗ кешеләр бар. Шуңа күрә син үзеңә авыр булса да, шуларны табып, шуларга ярдәм итсәң, бу синең хәлең җиңеләюгә сәбәп булачак. Бу 4нче сәбәп булды. 5нче сәбәп гынах хаталардан паклану өчен. Адәм баласы хәер садакасын биреп нишле? Үзенең гынахларыннан арына. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең шул кадәр яраткан сахабасы Мугаз ибн Җабалгә насихат итеп әйтте. Әй Мугаз диде, сиңа изгелек ишекләрен күрсәтимме ди. Каялар? Ачып киргә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямган бу сорауына Мугаз җавап бирде. Әлбәттә, Аллаһның илчесе күрсәтте. Каялар ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, синең тоткан уразаң ул калкан ди, шит ди. Ул сине җәһәннәм утыннан саклар ди. Биргән садакаң ди, су утны сүндергән кебек, синең кылган гынахларыңны сүндерер ди. Әгәр дә ут янып китсә, без ул утны нәрсә белән сүндерәбез? Тизрәк су сибәбез. Һәм су күрәбез, утны сүндерә. Менә шуның кебек Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Биргән садакаң синең гынахларыңның утын сүндерер ди. Утын сүндерер ди. Бу Тирмизи риваятында килгән хадис. Һәм җәмәгать ислам дине менә шушы кеше авыртканда бар шундый авырулар, Аллаһ аларга ярдәм бирсен. Алар көн сайын дару ичәләр. Мәсәлән, аның язва, гастрит, ашказан ярасы. Һәм табиб нәрсә ди? Һәр вакыт дару ичеп торды. Һәм ул даруын көн сайын ичә. Бар гипертониклар. Аның давлениесе, кан басымы һәр вакыт күтәрелеп тора. Шуңа күрә табиблар нәрсә дип әйтә? Син үлгәнче шушы даруны ичти. Кичкенә генә сәдәф, таблетка ди, шуны үлгәнче ичти. Бар кешеләр йөрәк авыртулар. Аларга гел ниндидер даруны ичеп тора кирәк. Менә җәмәгать хәер садаканы да елга бер түгел, айга бер түгел, аны һәр даим биреп торырга кирәк. Чөнки ул шушы дару
гипертоникның қан басымын түзетіп тұрған кебек, шушы дару аның йөрәгенә көч биреп тұрған кебек, синең күн сайын биреп тұрған әзгенә булса да садақаң, сиңа һәр вакыт гөнаһларыңнан пакланырга сәбәп булып тора. Һәм имам Ибн Кайим шушы садақаның файдасы турында әйткән, қан алучы ди, хижама дигән әйбер бар, кровоиспускание беләбез. Қан алучы кешенең тәненнән ди, яман канын чыгарса ди. Мәсәлән, банкка куеп, без кешенең тәненнән яхшы канны түгел, җыелган, ашыган, без искергән канны чыгарабыз, һәм организм яңа кан бирә. Менә кан алучы кешенең тәненнән яман каннарын чыгарса ди, мискин кеше байның садақасын алып ди, аның күңеленнән бер өлеш авыруларын, саранлык, кымсызлыкларын чыгара ди. Шуңа күрә син бер кешегә ярдәм иткәндә, ул синең садақаңны гына алып калмый. Ул синең йөрәгеңдәге, җаныңдагы ширләреңне алып кала. Ягъни, нишләй гынаһларыңны чыгаруга, авыруларыңны чыгаруга сәбәп булып тора. Менә бу җәмәгать 5-нчеседер. Адәм баласы изгелеген кылып, садақасын биреп нишләй? Үзен гынаһлардан паклый, әлхәмдүлилләh. 6-нчы сәбәп. Садака кешене Аллаһның ачуыннан һәм яман үлемнән коткара. Без беләбез, үлем исламда 2 төрле була. Бар яхшы үлем. Үлем турында яхшы дип әйтү бик авыр. Әмма без Аллаһка иман китергән бәндәләр, пәйгамбәребезгә иман китердек. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһыдан хайырлы тормыш кына сорамады. Ул аннан хайырлы үлем дә сорады. Һәм яман үлемнән сакла мине диде. Хайырлы үлем ул изгелектә үлү. Күпме изге бәндәләр намазда үлделәр. Күпме изге бәндәләр хаҗ юлында буламы? Кемгәдер ярдәм итү изгелек юлында үлә, кемдер арак ичеп үлә. Кемдер каядыр барда үлә, каядыр сыра пив ичкәндә, зина кылганда үлә. Шулай бит. Шуңа кемдер наркотиктан үлә, бу яман үлем. Шуңа күрә садака бирү, аның тагын бер файдасы, ул сине яман үлемнән коткара. Табарани риваятында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: изге эшләр кылу яман әҗәлдән коткара, яшерин садака бирү Раббының ачуын сүндерә. Туганлык җепләрен ныгыту кешенең гомерен озынайта ди. 7-нче сәбәп, җәмәгать, садака кыямәттә Аллаһ каршына килеп баскач, шушы мәхшәр мәйданында Адәм баласына күләгә булачак. Хадисләрдә килә, Адәм баласы кыямәт көнендә судный день дип әйтәбез. Ул кабереннән чыккач, ул тип-тигез бер далада булачак. Ул тип-тигез дала булачак. Анда бер агач юк, бер кыйма юк, бер таш юк, бер чыкыр юк, бер тау юк. Хәтта әйтелә, ул эретеп кыелган көмеш кебек булыр ди. Көмеш сереброны агызган кебек тип-тигез булыр ди. Һәм Адәм балалары шушы тигез урында 50 мең ел үзләренең ширатларын көтеп торачаклар. Аллаһның әмре белән без белгән кояш шул кадәр якынайыр ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, хәтта кеше белән арада бер сөңге, бер капио яраклыгы калыр ди. Һәм бу кояш бүген ул 150 миллион километр бездән. Шулай бит, ул бер сөңге яраклыгы калыр ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, шунда кешеләр кояш иссесендә янып, кешеләр тирләп торырлар ди. Шул кадәр аларга иссе булыр. Һәм шунда бердән бер күләгә булачак. Нинди күләгә? Аллаһның гареше, трон Всевышнего дип әйтәбез. Шушы гареш күләгәсе булыр ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Аллаһы Тәгалә үзенең гареш күләгәсе астында 7 төркем үзенең яраткан бәндәләрен җыяр, алардан башка бер кемдән дә кермәс ди. Һәм шуның берсе ди, нәрсә диде? Кеше садакасын биргәндә шул кадәр яшерде ди, башкалар күрмәсен өчен. Хәтта уң кулы биргәнне сул кулы күрмәде ди. Кайбер кеше бу хадисне ишетә дә, кай вакыт ашларда карап торасың, кеше садака бирә, сул кулын булай артка яшереп бирә. Күрмәсен сул кулым ди. Бөтен халык күрә. Күрергә тиеш бит, ничегендә аның күпме биргәнен, әле күбрәк тә булса, теге кайбер инде мискенрәге яшереп бирә, монсын күрсәтеп бирәсе килә. Сул кулы күрми. Мөхтәрәм җәмәгать, бу нәрсә дигән сүз? Сул кулын күрми ул сул кул. Аның күзе юк, ләкин кешеләр түгел, газета журналистлары түгел,
телевидение корреспондентлары түгел, хатта сенің оң қолың бергенні сол қолыңда көрмәсін деген сөз ол. Көрсетме, яшыр деген сөз. Кім яшырып бере, соңынан бүтін кішіні жиып, жамағат, мен фәлән қадар ақша бердім мәшітке, жамағат, мен бұл айлаға фәлән қадар ярдәм еттім, неге сіз мені зорламайсыз, неге сіз мені дұға қылмайсыз деп бермей, кім бергенін білмейді. Шоған көре біз бүгін сіздің біле гүнахларының шек яшырсақ, қошандыр сахабалар өзлерінің изгіліклерін яшыргенлер шулар, ұялғанлар кішіге көрсетірге. Хам кім оң қолы бергенні сол қолы да көрмәсе, әлхамдүлілля, ол қиямет күнінде Аллахының ғарыш көлегесінде болыр дей. 8-ші сәбәп, кім Аллах yolunda, изгілік yolunda садақасын, малын берсе, ол бір тоқтамай ғибадет сауабын алып тұрашақ. Бұхари риwayatында келе Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтқан, тұл қалған хатын қызны, вдова, яғни бұл семьяда хужа жоқ. Алар хужасыз қалғандар. Алардың әтилері өлген, аның ері өлген. Бүгін ол ғайланы кім қарай? Кім ол ғайлаға ярдәм ете? Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, тұл қалған хатын қызны, ярлы кішіні, яғни мұқтажлыққа түшкен кішіні, тәрбиелеп, ярдәм етіп тұрушы бір генә түгел. Олаңа һәр вақыт ярдәм етіп тұра, ол Аллах yolunda жихад қылушы. Бір тоқтамай түннәрін намаз оқып, күндізлерін бір тоқтамай ораза тұтушы сауап алыр дей. Қарағыз, әгер де бір мұсылман өз үстіне алайкен, өз ғайләсінен тыш ниндедір ғайләгә ярдәм етуіне, ол ғайләнің тұрмыш ихтияжларын қанағатландырып, ашатып, ішіртіп, башқа әсбаплар біле ярдәм етіп тұра екен, маңа нинди сауап келе? Ол Аллах yolunda жихадқа кеткен. Ол нәрсәшлей? Түні бойы жұқламышы намаз оқи, бәлки ол ғайләгә да ярдәм еткәш күбірәк ішлейдір, күбірәк тырышадыр, һәм йоқлыйдыр бәлки, тәхәҗүденә дә көн сайын тұра алмайдыр, ләкин ол тұрмаса да уқтырып оқыған кебек сауап ала, һәм көн сайын бір үзліксіз ораза тұтқан сауап ала дейді. Бұл имам Бұхари риwayatында келе. Шоған көре жамағат, Аллах yolunda сарыф етушіге бір үзліксіз ғибадет сауабы келіп тұра. Һәм 9-шысы, соңғысы, әлбәтті аның 19-ында кетерге була, 29-ында, ләкин енді біздің уақытыбыз шеклі, садақа беру әдәм баласының көңілін йомшарта. Қай вақыт жамағат біз шул қадар дүния қуабыз. Біз қай вақыт шул қадар қайадыр шабабыз, ашығабыз, біздің бәғірлер қотып кете. Біздің көзләрібіз көрмей башлай. Біздің құлақларыбыз ишетмей башлай. Біз қайадыр шабабыз, һәм біздің көңілібіз қота. Мәрхәмәтлілік біте, шафқатлілік біте, рахимлілік біте. Міне Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге қотқан бәғірні давалый тұрған рецепт дару берді. Нәрсе дейді? Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, бір кіші келген, я Расулалла дей, көңілім қатты дей. Көңілім бәғірім қатты, нишләргә дей? Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, барып ятимнің башын сипа дей. Пагладь сирату дей. Тап бір ятимні дей. Аның башын сипа дей, мискінні ашат дей. О бетінде ятимні барып, Пейғамбар меңа сенің башыңы сипарға қошты деп, сипап қана отырып болмай. Аңа ризығында қалдырырға керек, аңа ярдәмді етірге керек. Шоңа көре Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям нәрсе деді? Көңілің қатқан екен, ізләп тап ятимні, шоның башын сипа, көңілің йомшарыр деген бұл имам Ахмад риwayatында келе. Һәм жамағат, міне бұл садақа деген әйбір, сіз ойламағыз, мұнда хазірет бізге минбәргә шықты да қаршыбызға ақша берегіз деп бізні тұтынды. Біріншіден меңа берегіз деп айтмайын бірігізден, әлхамдулилля, берегіз мұқтажларға, берегіз көршігізге, туғанларығыз арасында бардыр. Әлхамдулилля, шоңа көре мен өзіме сұрамын. Екіншіден, садақа беру кішіге файда кетіру ол ақша ғана түгел. Қай вақыт сенің ақшаңа қарай кімгедір сенің ихтибарың керек. Қай вақыт сенің ақшаңа қарай кімгедір сенің кеңешің керек. Қай вақыт кімгедір кішіңнен келе екен, достарың көп екен, шалтыратып қайадыр сөйлешу керек. Шоңа көре диніміз садақаны нәрсе ол ақшаға ғана бәйлемеді. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям нәрсе дейді? Һәр бір изгілік ол садақа дейді. Һәм соран кіші ол ақша беруге қызғанған кіші генә түгел. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, кішілердің ең сораны
башкаларга сәлам бирергә саранланган кеше ди. Менә аңа жалко авызын ачып сәлам бирергә. Сәламу алейкум дип әйтергә шул кадәр жалко аңа. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям иң саран кеше шул диде. Кем башкаларга исәнләшергә, сәлам бирергә саранлана диде. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһы субханаһу ва хак тәгалә безгә тормышыбызда нинди генә нигъмәт бирсә дә, нинди генә көч-куәт бирсә дә, әлбәттә без шушы мал-мөлкәт белән әлхәмдүлилләh бүлешергә тиешбез. Без комсыз саран булырга тиеш түгел. Без арабызда менә безнең студентлар бар, арабызда яшьләр бар, әле тормышын төзеп килүчеләр бар, шулай бит. Әлхәмдүлилләh гыйлемегезне алганда да, әлхәмдүлилләh тормышыгызны төзегәндә дә үзегез өчен җитәрлек булсын. Гаиләгез өчен җитәрлек булсын, алай гына түгел. Аллаһ юлында закат бирерлек, Аллаһ юлында садака бирерлек, авырлыкка төшкән кешеләргә ярдәм итерлек итеп эшләгез. Әлбәттә, моның өчен тырышырга кирәк. Әлбәттә, моның өчен миш башында ятып кына садака таратып утырып булмый. Чөнки садака тараткан кеше, димәк, ул синнән иртәрәк тора. Димәк, ул синнән күбрәк эшли, синнән соңрак ята. Шуңа күрә ул садакасын бирә. Шуңа күрә Аллаһ юлында әлбәттә без тырышырга тиешбез. Һәм без белергә тиешбез. Һәр вакыт Пәйгамбәребезнең хадисен истә тотыгыз. Ядул улия хайрун мин ядис суфла дигән. Менә бу исламның кагыйдәсе. Бу исламның принцибы. Ядул улия, өстәге кул хайрун мин ядис суфла, астагы кулдан хәерлерәк дигән. Сыранып утыручы кулга карый, бирүче кул яхшырак. Шуңа күрә кирәкме өйрәнергә, ничек итеп сорарга? Кирәк өйрәнергә һәм өйрәтергә, ничек итеп бирергә. Аллаһ каршында бирүче хәерлерәк, алучы сораучыга карый. Шуңа күрә Раббым Аллаһ һәрберебезгә тырышлык бирсә иде. Һәрберебезгә Аллаһ Тәгалә саулык, сәламәтлек биреп, бигрәк тә без ирләргә үзебезнең гаиләләребезне үз җилкәбезгә алганбыз икән. Кемнеңдер барып кызын сораганбыз икән. Улларыбыз, кызларыбыз үсеп килә икән. Шушы гаиләләребезне мохтаҗлыкка төшермичә, шушы гаиләләребезне кеше күзенә карап соранып утыруга калдырмыйча, шулар өчен тырышып, шуларны аякка бастырда Аллаһ безгә тырышлык бирсә иде, ярдәм бирсә иде, һәм җәмәгать безнең шалган корбаннарыбыз да Аллаһ ризалыгы өчен кем нәрсә генә шалмасын. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ ризалыгы өчен булса, ул сиңа кайтачак. Ул синең шалган сарыгың да, ул синең сыерың да, дия кемдер шалырга мөмкин. Әлхәмдүлилләh, ул сиңа кире үзеңә изгелек булып, бәрәкәт булып кайтачак. Менә бу мисаллар, бу 9 гына сәбәп булды, аны күбрәк китерергә була, моңа дәлил булып тора.